Дәресебезнең практик өлешендә сезне күрүемә шатмын. Эшебезне Жан-Жак Руссоның канатлы сүзләреннән башлыйсым килә. Көне буе аңлатуга караганда 1 сәгать эшләү нәтиҗәлерәк булыр ди ул. Беренче бирем. Тапкырлау алгоритмын дөреслагыз. Балалар, игътибар белән барлык җавапларны укып чыгыгыз. Хәзер үзебезне тикшерик. Тапкырлауны баганалап язам. Берәмлекләрне тапкырлыйм. Килеп чыккан берәмлекләрне берәмлекләр астына язам. Алга таба дистәләрне истә калдырам. Дистәләрне тапкырлыйм. Дистәләргә истә калдырган дистәләрне кушам. Дистәләрне дистәләр астына, йөзләрне йөзләр астына язам. Җавапны укыйм. Укучылар, алга таба киттек. Икенче бирем. Мәктәп китапханәсендә барлыгы 4 шкаф бар. Бер шкафка 1865 китап урнаштырып булса, барлык шкафларга күпме китап сыяр? Яхшылап уйлагыз һәм мәсьәләне чишегез. Укучылар, шишелешнең дөрестлеген тикшерик. Исәпләүләрне баганалап башкарыйк. 1865 тапкырлыйм 4, җавап 7460. Димәк, 4 шкафка 7460 китап сыя. Алдагы бирем. Исәпләүләр арасында дөрес башкарылган баганалап тапкырлау мисалын табыгыз. Исәпләүләрне башкарганда видеоны паузага куеп тора аласыз. Укучылар, хәзер үз-үзегезне тикшерегез. Дөрес башкарылган баганалап тапкырлау мисалы 2 номер астында. 4нче бирем. Таблицаның бу шакмакларын тутырыгыз. Билгеле бәя, дана буенча сумманы исәпләргә кирәк. Моның өчен бәяне данага тапкырларбыз. Укучылар, исәпләүләрегезне дөрес җавап белән чагыштырыгыз.
Укучылар, без бүген дәрестә күп урынлы саннарны бер урынлы санга тапкырлау алгоритмы белән таныштык. Тапкырлау компонентларын искә төшердек һәм кызыклы биремнәр чиштек. Әйдәгез, бүген алган белемнәребезгә һәм үзебезгә бәя бирик әле. Бирелгән түгәрәкне буярга кирәк. Ул 4 өлештән тора. Барысы да аңлашылды, үзем эшли һәм башкаларга да аңлата алам дип саныйсыз икән, түгәрәкнең 4 өлешендә буягыз. Барысы да аңлашылды, алгоритмга таянып эшли алам дисәгез, түгәрәкнең 3 өлешен буягыз. Мин аңладым, ләкин минем сорауларым калды әле дисәгез, түгәрәкнең 2 өлешен буягыз. Укучылар, шуның белән дәресебез ахырына якынлашты. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.